Татар матбугаты айрыша нинди темаларны яктырта? Атналык күзәтү белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы истә кала торган язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Казандагы QR кодлы тормышның матавыкларын кабул итеп ятканда, халыкка элеккеге килү тормышыбызны искә төшергән бәйрәм ярдәмгә килде. Ул халыкара әниләр көне. Бәйрәмнәрнең күпкә китүе төрле мәзәкләр тууга сәбәпче булса да, дөньядагы иң газиз, иң изге кешеләр, әниләр турында тагын бер кат исебезгә төшерү, аларның бийеклеген аңларга тырышу начар гамәл димәс идем. Шуңа да 28 ноябрь көнне барлык социаль челтәрләр генә түгел, гадәти масса күләм мәгълүмат чаралары да әниләрне искә төшерде. Әнә Шәһри Казан газетасы да «Әниең гел сиңа дуада» дип укучыларның күңелен йомшартырга уйлаган. Бәйрәмне гомуми сүзләр белән тасвирлаганнан соң, газета журналисты 40 яшьтән соң әни булган кешеләр турында тәфсилле язма бастырган. Шуларның берсе заманында Яңа гасыр телеканалында алып баручы булып эшләгән Гөлүсә Исмәгыйлова. Баласыз гына яшәүне хуп күрүчеләр яки бер бала белән нишләргә белми аптырап йөрүчеләр янәшәсендә 40 яшьтән узгач икенче яки дүртенче бала табучылар бүген чыннан да гайри табигый, кыю, батыр йөрәкле булып күренә шул инде. Гайри табигый димәктән, Ватан Татарстан газетасының сәяси һәм икътисади күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов дөньядагы сәер, тилерү дип әйтерлек хәлләр турында кисәтеп яза. Дөньяны хафага салган коронавирус зәхмәте нәтиҗәсендә моңарчы колак ишетмәгән хәлләр булып ята башлаган. Төркиянең зур шәһәрләрендәге, АКШның Чикаго каласындагы масштаблы фетнәләрне, Европаның Брюссель, Гаага, Амстердам һәм башка калаларындагы халык кытырнуларын автор 1917 елның октябрендәге революцион хәлләрне хәтерләтә дип яза. Алай гына да түгел, халык белән бергә дәүләт җитәкчеләре дә үзләрен җенләнгән акылдан язган кебек тота башлаган икән. Әйтик, Бөекбританияның премьер-министры Борис Джонсон эшмәкәрләр конференциясендә икътисад турында сөйләргә тиеш була. Әмма теленә ни туры килсә, шуны такылдый башлый. Үзен Муса пайгамбар белән чагыштыра. Лениннан цитаталар китерә һәм дуңгыз Пеппи дөньясы паркын ачуга баруы турында сөйли. Бер Джонсонга түгел, дөньяның иң бөек державасы лидеры Байден әфәнде дә чыгышлар ясаганда үзен сәер тота. Үткән назаганда гына ул үзенең бер чыгышын цитатаның ахыры дигән сүзләр белән тәмамлады. Башка лидерларда да бар андый сәерлекләр. Без аларның чыгышлары турында язганда аек акылга сыймый торган урыннарын төшереп кенә калдырабыз. Күрмәмешкә салышабыз дип яза автор. Аллага тапшырдык. Тилерү вирусы йогышлыгына була күрмәсен дип телик. Ләкин дөньяда тилерү, саташулардан башка күңелле хәбәрләр, яхшы кешеләр турындагы язмалар да җитәрлек шөкер. Шундыйларның берсе бүген Татарстаннан читтә яшәп, казанышлары белән дөнья фәнендә исем ат казанган күренекле татар галиме. Әле күптән түгел генә Россия Нобелен, глобаль энергия премиясын алган Россия фәннәр академиясының хакыйкый әгъзасы, академик, химия фәннәре докторы Зинфар Ришат улы Исмәгыйлов турында бик тә мәгълүматлы язма бастырган Казанлыклар журналы. Менә безгә кемнәрне зурларга, кемнәрдән үрнәк алырга кирәк. Югыйсә, бу булгавыр дөньяда кыйблаңны югалтуы да бик мөмкин. Үтеп китәчәк тормыш сынауларыннан соң да кешелегебезне саклап каласак иде.